إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبأس منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، барча мактаулар, хәмд сәнәләр безгә шушы якты дөньяны бирүче, ризык суларын, һаваларын биреп торучы Раббыбыз Аллаһка гына тиешле һәм аның сөекле пәйгамбәре безгә дөрес итеп гыйбадәт кылырга өйрәткән, шушы тормышта инде үзен үрнәк итеп ислам динен камил рәвештә ирештергән пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә камил салаватларыбыз ирешсә иде. Үзебезнең тормышыбызга карасак, һәр кеше, һәр адәм баласы нәрсәгәдер булса да мохтаҗ. Аның нинди дә булса да теләкләре бар. Ул нәрсәгә дә булса инде омтыла, үзенә максатлар куя. Һәм кайберләре шушы максатларына, теләкләренә, хыялларына ирешә. Кайберләре инде күпме тырышса да инде ул хыялларын чынга ашыра алмый. Әмма ләкин моннан бер нәрсә аңлыйбыз: һәр адәм баласы ул нәрсәгәдер булса мохтаҗ. Бер нәрсәгә дә мохтаҗ булмаган, бер нәрсә дә кирәк булмаган андый адәми зат юк, андый кеше юк җир шарында. Һәр кешегә дә нәрсә булса да кирәк. Кемгәдер бүгенге көндә бигрәк тә сәламәтлек кирәк. Кемгәдер акча кирәк күп итеп, кемгәдер инде квартира кирәк, кемгәдер яхшы машина, иномарка кирәк. Яшь өйләнүчеләргә балалар кирәк. Һәрбер кешенең ниндирәк булса мохтаҗлыгы бар, шулай бит? Әмма дә ләкин моны белә торып та кайбер вакытта шушы сәбәп кылып та теләкләребезгә ирешә алмыйбыз. Эшлибез, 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 әмма ләкин хезмәт хакын түләмәскә мөмкиннәр, шулай бит? Шулай ук эшлибез, эшлибез, эшебез инде хуҗаларга ошамаска мөмкин. Шулай яшь гаиләләр бүгенге көндә әйткән инде бит, бала телиләр дип, ха бик күп киң таралды яшьләрдә менә бала таба алмыйча тилмерәләр. Сәбәбен кылалар, нәтиҗә юк. Шулай ук җәй көннәрендә, мәсәлән, тырышып җиләк-җимешләр үстерәбез бит инде, бәрәңге, кишер, суганнар. Эшлибез, чүбен утыйбыз, әмма ләкин ахыр чиктән бер җимеше булмаска мөмкин. Шулай бит, Аллаһ Тәгалә бер яңгырны гына яудырмасын, уңышсызлык. Менә бу нәрсә күрсәтә? Менә сәбәп белән эштән генә бөтен нәрсә тормый әле. Бар аның нәтиҗәсе. Һәм ул нәтиҗәне кешенең эше аның сәбәбе бирми, ә кем бирә? Аллаһ Тәгалә бирә. Шуңа күрә мусульман кешесе бер вакытта да үзенең көченә, үзенең гыйлеменә, үзенең тәҗрибәсенә тәвәккәл кылырга тиеш түгел. Ә ул тәвәккәлләргә тиеш Аллаһ Субхану ва Тәгаләгә. И Раббым, эшемне эшлим, нәтиҗә синнән. Хәерле нәтиҗәне миңа бирсәң инде. Килеп җиттек нәрсәгә? Без адәм балалары, кешеләр кемгә мохтаҗбыз? Аллаһы Тәгаләнең ярдәменә, Аллаһка мохтаҗбыз. Аллаһ субхану ва тааля Коръәни Кәримдә әйтә: "Я әйюһән нас, әнтум фукара илаллаһ" ди. Эй кешеләр ди, сез Аллаһка мохтаҗсыз ди. Валлаһу хуал аниюл хамид ди. Ә Аллаһ ди иң бае ди, һәм мактауга лаеклысы ди. Менә безнең хаҗәтләребезне бирә торган, безнең теләгән максатларыбызга ирешә алырлык, безгә ярдәм итә алырлык бер генә зат бар, ул Аллаһ Тәгалә. Һәм без шуны аңларга тиешбез, әгәр дә берәр мохтаҗлыгыбыз, кирәк-ярагыбыз, теләгебез, хыялыбыз бар икән, без иң беренче чиратта Аллаһтан сорарга тиешбез. Аллаһтан ялварырга бурычлыбыз. Чөнки Аллаһ субхану ва тааля Гафир сүрәсенең 60 аятендә шуңа чакыра. Һәм Раббыбыз әйтә: "Ва кала раббукум удуни астаҗиб лакум" ди. Әйтте Пәйгамбәр саллаллаху ди. Раббыгызга дога кылыгыз ди, сорагыз ди, ялварыгыз ди. Һәм Раббыгыз нәрсә ди? Җавап бирер ди. Алла субхана ва тааля әмер итеп әйтә, дога кылыгыз ди, сорагыз миннән ди. Ә кемнәр инде ди? Иннәлләзина ястакбируна ан ибадати сәядхулуна җәһәннәмә дахирин. Һәм дөреслектә ди, хаклыкта ди, кем инде миңа гыйбадәт кылырга тәкәбберләнсә ди, ул түбәнчелек хәлдә җәһәннәмгә керер ди. Һәм галимнәр әйттеләр, шушы аяттан менә бу дога, Аллаһтан ялвару, үзебезнең кирәк яракларыбызны сорау, ул гыйбадәтнең бер төре. Һәм Аллаһның шулай ук иң сөекле гыйбадәтнең бер төре. Чөнки дога вакытында кеше үзенең кимчелеген таный. Башын иеп, Аллаһ Тәгалә кулларын күтәреп, үзенең шушы мохтаҗлыгын, фәкыйрьлеген аңлап, Аллаһ Тәгаләдән ялвара. Шуңа да бу гыйбадәт Аллаһ Тәгаләгә шундый сөекле гамәлләрнең берсе булып тора. Һәм шулай ук Аллаһ Субхану ва Тааля Бакара сүрәсенең 185 аятында әйтә, тагын да безне инде этәрә дога кылырга, ва иза сәалака ибади анни фа инни кариб ди. Әгәр дә минем колым ди миннән сораса ди, дөреслектә ди, мин аңа якынмын ди. Уҗиб дәгъвата даи иза даан ди. Һәм ди сораган догасына җавап бирәмен ди. Менә бу безне уйландырырга тиеш. Берәр ни хаҗәт була икән, кешегә, дустыбызга, танышыбызга торып чапмаска, иң беренче Аллаһтан ялварырга, аннан беренче сорарга кирәк. Кызганычка каршы, ул гыйлемсезлек аркасында, динебезне белмәү аркасында инде күп кешеләр доганы шундый зур бер авыр гыйбадәт дип уйлый. Мин кыла алмыйм, мин гарәпчә белмим дип. Дога кылуның аның бер ни авырлыгы юк. Аны син гарәпчә беләсеңме, белмисеңме, син аны кыла аласың. Кайбер вакытта кешеләр килеп дога кыл әле, дога сора әле дип, без менә матур гына аларга аңлатырга тиешбез. Үзең кылган дога ул хәерлерәк. Әйе, без кылып җибәрәбез, тәүфик һидәят сорап, бер ни проблема да юк. Әмма ләкин без тырышырга тиешбез ул кешене Аллаһ белән бәйләргә. Аллаһтан Үзе сорарга, аны өйрәтергә бурычлыбыз. Гарәпчә белмәсәң дә Аллаһ субхана ва тааля барлык телләрне дә аңлый. Чөнки ул аны барлыкка китергән ул телләрне. Гарәпчә белмисең, татарча сора, русча сора, инглиз телендә сора. Аллаһ Тәгалә бар телләрне белә. Иң башта Аллаһны макта, Әлхәмдүлилләһи раббил аламин дип. Алай да әйтә алмасаң, и Раббым, барча мактаулар сиңа дип. Сине мактыйм, сине олуглыйм дигән үз телеңдә. Аннан соң инде пәйгамбәреңгә, пәйгамбәр саллаллаху салаватлар әйт. Аллаһумма салли ва саллим аля нәбиина Мухаммад. Аны да әйтә алмасаң, әйт үз телеңдә. Сөекле пәйгамбәребезгә салават шәрифләр ирешсә иде дип. Аннан соң инде үзеңнең догаларыңа, ә үзеңнең кимчелек хаталарыңа Аллаһтан истигъфар сора. И Раббым бер Алла. Менә мин кимчелекле бер адәми зат, гафу итсәң иде гөнаһларымны дип. Аннан соң инде үз кирәк-яракларыңны сорарга керешә аласың. Менә бернинди читенлеге дә юк. Һәрберебез моны эшли ала. Әмма ләкин шушы гыйбадәт кылып, син Аллаһка якынаясың. Аллаһ сине ярата башлый. Һәм инде һичшиксез синең инде теләгән максатларыңа ирешергә ярдәм итәчәк. Чөнки син аннан сорадың. Ул сине ирештерә шушы максатка. Ул бирә сиңа нәтиҗәне. Синең эшең дә, синең тырышлыгың да түгел, Аллаһ Тәгалә. Һәм бар араларыбызда менә кылам, кылам дога, әмма ләкин Аллаһтан җавап юк. Бәлки син кылып калырсың, бәлки синекенә җавап бирер дип зарланучылар да бар. Әйе, бу шулай. Аллаһ Тәгалә бөтен кешегә дә җавап бирми. Чөнки дога кабул булмый, кабул ителми торган сәбәпләр бар. Аларны да без белергә тиешбез. Әгәр дә безнең догабызны Аллаһы Тәгалә кабул итеп, хәерле нәтиҗәләрен, безгә кирәкле әйберләребезне бирүебезне теләсәк, бирүен теләсәк. Иң беренче инде доганы тыя торган, догабызны кабул итми торган сәбәпләрнең берсе Аллаһы Тәгалә фарыз иткән гамәл гыйбадәтләрне кылмау. Аллаһы Тәгалә фарыз итте көненә 5 вакыт намаз уку. Әмма ләкин син салкын карыйсың, укымыйсың. Аллаһы Тәгалә фарыз итте хәләл ризык ашарга. Син хәләлне харамнан аерып тормыйсың, сиңа бәрібір. Иң мөһиме карынны тутыру. Аллаһы Субхану ва Тәгалә фарыз итте Рамазан аенда бер ай ураза тотарга. Син исең китмәй дә ярый инде. Икенче сәбәп догабызны кабул итми торган, җавап бирми торган гөнаһлардан тыелмау. Аллаһы Тәгалә тыйды караклыктан. Син исең китми, мөмкинчелегең була икән, берәр нәрсә кыстырып урлап кайтасың. Эшеңнән анда, яки күршеңнән, яки дустыңнан, яки бүтән җирдән. Аллаһы Тәгалә тыйды хәмер эчүдән. Син исең китми, ярый инде бәйрәмнәрдә инде. Ярый инде әзрәк сәламәтлек өчен дә дип. Аллаһы Тәгалә тыйды зинадан. Синең исең китми. Ярар инде. Тәүбә кылырмын әле. Ләззәтләнеп карыйм дип. Менә бу ике сәбәп нәрсәне күрсәтә? Аллаһ белән элемтә юклыгын. Аллаһ белән нәрсәң юк? Мөнәсәбәт юк. Менә тормыштан бер мисал. Сезнең бергә укыган дустыгыз булды ди. Бергә институтта укыдыгыз, дус булдыгыз. Шуннан соң инде укулар бетергәч, ул бер шәһәргә китте, син бер шәһәргә киттең. Аралар өзелде. Шул танышың инде бик зур эшмәкәр булып, яки берәр нинди зур чиновник булып китте диек. Һәм бер 20-30 елдан инде моңа хаҗәтең төште ди. Менә ул булыша ала ди. Һәм исең төште дә, кая шалтыратып карыйм әле, дусыек бит дип. Әмма ләкин син 20-30 ел буе элемтә, дуслык, татулык, аралашуны сакламадың. Һәм син шалтыратасың яки киләсең, менә шундый авыртып киттем әле, баламны дәваларга акча кирәк, менә син бит ярдәм итәң, ярдәм ит инде дип. ярдәм итер микән? Әйе, бик иманлы, шундый бик таква кеше, андыйлар сирәк, ярдәм итергә мөмкин. Яки бүтән хаҗәт белән килергә мөмкинсең. Ни өчен? Чөнки элемтә юк иде. Дуслык арасы юк иде. Әгәр дә син худ бетергәннән бирле гел аралашып, бер-береңә кунакка йөреп, бәйрәмнәрдә бүләкләр бирешеп, шалтыратыш хәлләр бирешсәң, инде һичшиксез мөмкинчелеге була икән, мондый дус сиңа ярдәм итә. Чөнки гел истә тота ул сине. Бер-берегезгә ярдәм итәсез. Әмма ләкин теге дустың инде борылып та карам. Ни өчен? Нәрсә син миңа монда кирәк вакытта гына киләсең? Рәхәт вакытында килмәдем бит, нишләп ха килдем? Рәхәт вакытта да тормышыбыз да балда майда йөзгәндә дә без Аллаһны истә торырга тиешбез. Авырлык килгәндә генә түгел. Пәйгамбәр саллаллаху нәрсә ди? Тирмизи җыентында килә торган хәсән дәрәҗәсендә хәдистә таарраф илаллаһ фи рахаи яърифука фи шиддә ди. Аллаһны рәхәт чагында бел ди, ул сине сиңа авырлык вакытында белер ди. Ә безнең бүгендә юл фаҗигасенә очрасак, берәрсенә операция кирәк булса, авырта башласак, безгә Аллаһ кирәк була башлый. Рәхәт чакта без аны бар дип тә белмибез. Намаз да кирәкми, хәләл ризык та кирәкми, урлыйбыз да, гайбәтен дә сөйлибез, талашабыз да. Ә проблемага юлыкты икән, Аллаһ кирәк була башлый. Өченче сәбәбе хәләл ризык ашау. Хәләл эчемлек эчү, хәләл кием, хәләл кәсеп булу шарт. Догабызның кабул булуын теләсәк. Әгәр дә харам белән тукланабыз икән, харам эчемлекләр эчәбез икән, харам кием киенәбез икән, харам кием ничек инде? Ул кәсеп белән бәйле. Харам кәсеп белән шөгыльләнде икән, риба акчасы, золымлык кылып тартып алган акча, караклыктан кергән акча. Менә шул хәләл юл белән кәсеп ителмәгән акча кереп, шун белән кием алдык икән һәм өстебездә икән ул безнең. Аллаһы Тәгалә мондый кешенең догасына җавап бирми. Аллаһы Тәгалә шул кешегә генә җавап бирә. Кемнең ашаган ризыгы да хәләл, эчкән суы да хәләл, кәсебе дә хәләл, киеме дә хәләл кәсептән алынган кием икән, шул кешегә генә Аллаһы Тәгалә җавап бирәчәк. Һәм моңа дәлил булып Муслим җыентында килә торган сахих хәдис Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, Бер мусафирны сурәтли. Мусафир, без беләбез, сәфәргә юлга чыкты икән, Аллаһы Тәгалә мусафирның догасына киртәсез җавап бирә. Әмма ләкин менә монда Аллаһ Пәйгамбәр саллаллаһу өйрәтә безгә. Менә мусафирга карагыз ди, тузанга баткан, чәче тузган, Кулларын күккә күтәргән һәм Аллаһ Тәгаләдән сорый ди. Я Раббым, я Раббым ди. Ялвара ди, сорый ди. Без бит уйлар, ничек инде шундый мискин хәлдә тузанга баткан мусафир, Аллаһ Тәгалә бит үзе әйтте. Җавап дога кылыгыз. Сәфәр вакытында җавап бирәм дип. Әмма ләкин нәрсә әйтә Пәйгамбәр саллаллаһу Ашаган малы харамнан ди, эчкән эчемлеге харамнан ди, киеме харамнан ди, һәм гомумән туклануы кәсебе харамнан ди. Мондый кешегә Аллаһ Тәгалә догасына җавап бирермени ди. Һәм галимнәр әйтте, шушы хәдисне дәлил итеп, менә бу ашау мәсьәләсенә дә игътибарлы булырга кирәк. Бүгенге көндә без ничек? Исебез дә китми, шулай бит? Хәләл колбасамы ул, хәләл итме ул? Әйдә ярый. Аннан соң зарланабыз Аллаһ Тәгалә догабызга җавап бирми дип. Дүртенче шарт ихласлылык. Ягъни доганы сорау Аллаһ Тәгаләдән генә, Аллаһтан гына ялвару. Чөнки Аллаһ Субхану Коръәндә әйтә, "Фәдуллаһ мухлисина ләһуддин" ди. Аллаһның динендә ди, ихлас булып Аллаһтан гына ялварыгыз ди, сорагыз ди. Һәм икенче аятта әйтә, "Фәлә тәд'у мә'аллаһи ахада" ди. Аллаһ белән бер рәттән тиңдәш куеп бер кемгә дә ди дога кылмагыз ди. Ягъни без ялварганда бернини арадашсыз, посредник алмыйча Аллаһтан гына сорарга тиешбез. Бар бит шундыйлар. Фәрештәләрдән сорыйлар, җеннәрдән сорыйлар, потлардан сорыйлар, сурәтләрдән сорыйлар, ниндидер кешеләрне изгеләштереп, шул изге кешеләрдән сорыйлар. Әле ул белмибез бит нинди изге кеше, бәлки ул анда газапланып ятадыр. Без аның калебендә нәрсә булганын без каян белик? Бәлки үзе ул ярдәмгә мохтаҗдыр, тилмереп ята. Шуңа күрә догаларыбызда бары тик Аллаһтан гына сорарга тиешбез. Һәм менә шушы сәбәпле, ә, э, бишенче шарты Аллаһы Тәгаләдән соранганда бездә ныклы ышаныч булырга тиеш. Һичшиксез Аллаһы Тәгалә җавап бирәчәк дигән. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаху әйтте, дога кылганда ныклы ышаныч белән сорагыз ди. Аллаһы Тәгалә гафиллек халәтендә кылган кешенең догасын кабул итми диде. Әгәр дә без, әй, бирсә ярый, бирмәсә юк инде, ну кылып карыйм инде. Бәлки җавабы булыр ди. Менә андый заиф калепле, заиф күңелле кешенең Аллаһы Тәгалә шулай ук догасын кабул итә. Сораганда, Раббым бер Аллаһ, шушы галәмнәрне идарә итүче, байларның да бае, аннан сорыйм һәм ул миңа бирәчәк дип ышанып сорарга тиешбез. Шушы биш шартны үтәп тә инде җавап килми икән, моның хикмәте бар. Яки шушы җавап бирмәү сәбәпле Аллаһы Тәгалә шушы дога сәбәпле сезне берәр бәладән саклап калырга мөмкин. Яки бүтән сезгә хәерлерәк булган максатка ирешергә юлны җиңеләйтергә мөмкин. Яки инде хәзерге көндә, бүгенге вакытта шушы эш, шушы гамәл сезгә әле хәерле түгел, ул сезгә зыянга. Ул аны кичектереп торырга мөмкин берничә елга. Яки шушы дога кыласыз, Аллаһ та савап бирә бит. Шушы догагыз аша бәлки бу дөньяда җавап бирмичә, кыямәт көнендә инде җәннәткә кертергә яки җәннәттә дәрәҗәгезне күтәрергә бер сәбәп булырга мөмкин. Һәм галимнәр әйтә, дога кылу ди, ул ди ук белән җәя чагыштыру кебек ди. Менә уктан атабыз бит. Әгәр дә укның җебе заифрәк икән, ә җәянең җебе заифрәк икән, угыбыз нишли? Очмый, шулай бит, чыгып китә дә төшеп кенә китә. Әгәр дә инде угыбыз яхшылап тартырылган икән, җебе дә яхшы тартырылган, аның угы инде бик яхшы очып китеп, мишеньга барып тиячәк. Һәм дога да шуның шикелле ди. Кешенең тәкъвалыгына шушы шартлар үтәлүенә тора ди аның җавап бирүе. Шуңа да догабыз кылып та җавап бирмибез икән, менә шушы сәбәпләрне без үзебездән эзләргә тиешбез. Димәк, гаеп бездә. Әмма Аллаһы Тәгалә вәгъдә бирде, сорагыз ди, җавап бирәмен ди. Шуңа да шикләнергә кирәкми. Һәм һәр вакытта да инде нәрсәгә телибез икән, ирешергә иң беренче Аллаһтан сорыйк. Һичшиксез Аллаһ Тәгалә беркайчан да вәгъдәләрен бозмый. Субханакаллах бихамдик ва ашһаду ан ла иляха илля ант астагфирука ва атубу илейк.